Бүген илебезнең дәүләти дини сәясәтендә мөселман өммәте мәсьәләләрендә һәм аның ихтыяҗларына игътибар арту күзәтелә. Казанда Бөтен Россия татар дин әһелләре форумының 11нче тапкыр үткәрелүе моның бер дәлиле. Милли тормыш һәм дин дип аталган форумга Россиянең 72 төбәгеннән барлыгы 1200 дин әһеле һәм кунаклар килде. Форумда катнашучыларны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразыев, Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин сәламләде. Илә намазыннан соң дин әһелләре төркемнәргә бүленеп, дискуссион мәйданчыкларда фикер алышты. Куанычлы, елдан-ел катнашучыларның географиясы да һәм шулай ук төбәкләрнең саны да арта бара. Ерак Көнчыгыштан Калининградка хәтле алар барысы да теләктәшлек белдереп, татарның мәркәзенә дә Болгар җыенына да киләләр. Халкыбыз да әйтәбез, бер очрашу, бер гомер ди, шулай күрешеп, шатланып, сөенешеп, белмәгәннәр белән танышып, күрешеп, дуслашып шулай. Уртак хезмәтләребезне күреп, эшләребезне күреп, дөньябыз шулай бергәлек, бердәмлек белән бара. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә шул нигъмәтләрен насыйп кылды дип шуңа сөенеп шатланабыз. Былтырларда булмады инде, менә быел бигрәк тә көтеп алдык инде. Татар халкының бер генә җитешмәгән ягы бар кебек, миңа бераз гына таркаурак халык кебек тоела миңа ничектер соңгы вакытта. Шуңа күрә безгә бердәмлекне арттырасы ничек тә булса бер-беребезне менә регионнардагы татар халкын берсәк ярдәм итәсе аларга, урыс әткәннән поддержать итәсе, поддержка бирәсе аларга. Чөнки ничек дигәндә дә безнең өчен Казан инде безнең мәркәзебез, кыйблабыз инде безнең икенче кыйблабыз. Шушы минутларда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында милли тормыш һәм дин форумының пленар утырышы башланып китте. Анда дин әһелләрен борчыган мәсьәләләрне исәпкә алып, гомуми резолюция кабул ителә. 5 июнь көнне форум делегатлары Изге Болгар җыенында катнаша. Бу хакта хәбәрчеләребезнең махсус репортажын дүшәмбе 7 июнь чыгарылышында карый аласыз.